Бүген 25 ноябрь җомга көн һәм эфирда атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Узган көннәр яңалыклары белән иҗат төркеме һәм мин Гөлназ Гатауллина таныштырырмын. Бүгенге чыгарылышта юл фаҗигаләре корбаннарын искә алу көне уңаеннан юл хәрәкәте миллеге дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре укучылар белән очрашты. Гасырны кичеп, күпне күреп, бүгенге көннең тере тарихы булган райондашыбызга 102 яшь тулды. 40 елдан артык иңне иңгә куеп, Югары Семет авылында яшәүче Шакировлар гаиләсендә 3 буын тату гомер кичерә. Республика муниципаль хезмәткәрләре мини-футболда көч сынашты. 2005 елдан башлап ноябрьнең 3 якшәмбесе бөтен дөньяда юл фаҗигаләре корбаннарын искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Быел бу дата 20 ноябрьгә туры килде. Юл транспорт фаҗигасы олыларны да, балаларны да үлемгә китерүче сәбәпләрнең берсе. Әлеге дата уңаеннан республикада 14 ноябрьдән 20 ноябрьгә кадәр атналык игълан ителеп, юл хәрәкәте миллеге дәүләт инспекциясе инспекторлары төрле чаралар уздырды. Мишән урта мәктәбендә булып узган очрашудан Гөлназ Вахитова сюжеты. Абылмашы қоса керек шой бет, тиішсіз жейді. Тағынырса, балалардың да крес отырда тиіш шой бет. Правиласын білесің ме? Юл транспорт фаҗигаләре күп очракта кагыйдәләрне сакламау сәбәпле килеп чыга. 2022 ел башыннан шушы көнгә кадәр Саба районында теркәлгән күпчелек фаҗигаләргә шофер һәм җәяүлеләр үзләре гаепле. Безнең бүгенге көнгә хәтлек 11 юл хәрәкәте булды. Шуларда 2 кешенең гомере үзелә, 10 кешене тән җәрәхәт ала. Шушы юл хәрәкәтендә безнең күбрәк инде скоростной режим арттыру сәбәбенә килеп чыга һәм инде каршы як полосага чыгу нәтиҗәсендә. Шушы атна кысаларында мәктәп учрежденияларында безнең инде төрле мероприятиялар уза. Бүгенге көндә без Мишән урта мәктәбендә 8-9 класс укучылары белән очрашып, төрле хәлләрне сөйләштек. Юл кагыйдәләрен һәрвакыт үтәргә кирәклеген искәрттек. Балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтү буенча район мәктәпләрендә даими эш алып барыла. Инспектор һәм юл хәрәкәте иминлеге вәкилләре төп игътибар юл йөрү кагыйдәләренә бирелгән ачык тематик дәресләр, ата-аналар белән әңгәмәләр уздырды. Яшь инспектор отрядлары машина йөртүчеләргә һәм җәяүлеләргә юлда ничек йөрергә кирәклеген аңлаткан махсус белешмәлекләр дә таратты. Без тәрбия сәгатьләрендә менә шушы тема, ПДД тема буенча сөйләшәбез. Бүген дә бик матур чыгыш ясадылар. Без үзебезгә күп мәгълүматлар алдык. Кагыйдәләрне саклыйсызмы үзегездә? Саклыйбыз. Юл фаҗигасы корбаннарын искә алып, һәм аларның якыннарының кайгысын уртаклашып, без шуны онытмаска тиеш. Кеше гомере ул иң зур байлык. Яңа фаҗигаләрне булдырмас өчен барысын да эшләргә кирәк. Төрле тарихи чырларны кичеп, 102 яшын тутырган Тайфа әби Лотфуллина Шәмәрдән авылында яши. 100 яшәрне зур юбилее белән тәбрикләргә җитәкчеләр, туганнары килде. Күңел матурлыгын, 100 аклыгын җуймаган әбикәй янында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Шәмәрдән авылында гомер кичерүче Тайфа әби Лотфуллинага 102 яшь тулган дисәләр, аңа карап бу яшьне беркем дә бирмәс. Яшьләргә тиң җитезлек дисеңме? Аң зихеннең ифрат дәрәҗәдә соклангыч булуы, заман белән бергә атлавы таң калдырды безне. Тайфа апа димме, әллә әби дип дәшимме дип аптырабрак тордым башта. Аннары олы кеше солы төше дип аңа әби дияргә булдым. Тайфа әби Лотфуллина 1920 елның 20 ноябрендә Арча районы Ашабаш авылында дөньяга килә. Бик яшьли колхоз эшендә катнаша башлый. Яшь кызның шаялыгын күреп, аны бригадир итеп билгелиләр. Урман утырту эшендә катнаша ул. Бөек Ватан сугышы тамамлангач, сугыштан исән-сау кайткан Хәбри Ислам белән очрашып, гаилә коралар. Иң элек алар үз авылларында, аннары Саба районының лесхоз бистәсендә яшиләр. Узган гасырның 70 елларында Шәмәрдәнгә килеп урнашалар. Гаиләдә 8 бала туа. Бүгенге көндә аларның 6-сы исән саулар. Кызы Красноярскида, бер улы Чаллыда яши, калганнары Шәмәрдәндә гомер итә. Рәхмәт яусын безнең әнкәйләргә, аларгадыр бөтен авырлык.
Әнкәй сиңа якты йолдызлардан, я кояштан һәйкәл салырлык. Давылларга каршы барабыз без, утлар, сулар күпме кичелгән. Әнкәй сиңа кайтып йыгылабыз. Әнкәй безнең барысын кичерә. Әбекәйнең бүгенге көндә 14 оныгы, 20 оныкчыгы бар. Туган көнендә Тайфа белән тәбрикләргә килүчеләр бик матур теләкләр җиткерделәр. Туган көнегез белән тәбрик итәбез. Инде Рәис Нургалиевич Миниханов районыбыз башлыгы исеменнән, бөтен район халкы исеменнән, район өлкәннәре исеменнән, өлкәннәр советы, ветераннар исеменнән шушындый зур бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Инде алга таба сезнең шикелле матур, ак яулыклы, күп балалар, күп оныклар үстергән әбиләребез, бабайларыбыз матур безнең шундый сау сәламәт күп булсын иде. Инде озак, озын гомерләр яшәп Аллаһ Тәгалә биргән. Алга таба да мул, бәхетле, һәрбер көннең кадерен белеп матур тормышта яшәргә язсын инде ямагыз. Сез булганда, сез зур тәрбия үрнәге, күп балалар үстердегез, күп оныклар, оныкчыклар шактый, шуңа күрә без сезне үрнәккә, мисалга куябыз. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Районыбызда 100 яшьтән артык әбиләребез, бабайларыбыз күп түгел. Менә шушында 102 яшьлек юбилей белән Тайфа апаны бүген котларга килдек. Мондый әбиләрнең булуы безне сөендерә, Тайфа апа. Аңа алда көндә саулык, сәламәтлек, бәрәкәтле, мул тормыш телибез. Тайфа әби җирлек башлыгы белән дә бик дус мөнәсәбәттә яши. Туган көннәрдә генә түгел, үткәндә, сүткәндә дә кирип хәлемне белә. Айдар улым ди ул аның турында. Тайфа апай, шундый матур әбиләр булып торсын дип әйтәс килә мин теге. Инде мин нечә булмый итте. Районнан да хәбәр булып тора килде. Булар килеп хәбәр белеп тора. Без киләбез дигән. Әбиебез 5 вакыт намазын калдырмый. Газета, журналлар укырга ярата. Телевизордан дөнья хәлләрен белеп тора. Балалары, оныклары, аларның балалары Тайфа әби йортыннан üzülмиләр. Алар бер бүтән булып, дус, тату яшиләр. Бик яхшы гаилә, сыкланып туймаслык. Әби безнең бик әйбәт, һәр вакытта ярдәмчел, шат күңелле, барыбызны да яратып, хөрмәт итә. Без дә аны бик каты яратабыз, хөрмәт итәбез. Бу гаиләдә мин үземне бик бәхетле итеп тоям. Менә без бүген барыбыз да җыелыштык табынга, бик матур табын әзерләдек синең хөрмәткә. Сиңа озын гомер телибез, сәламәтлегең нык булсын, булган гомереңдә аяк-кулларың 12 азың сау сәламәт булып, исән-сау яшәргә язсын. Менә шулай балаларың кругында инде, балаларың тирәңдә булып, рәхәт гомер кичерергә насыйп булсын сиңа. Менә бүген синең туган көнеңдә зурлап әни районнан җитәкчеләр килгән. Барысына да без балалар, без бөтенебез исемнән дә зур рәхмәт белдерәбез сезгә. Бу йортта һәр вакыт өстәл корылган, тәмле ризыклар пешкән, матур һәм дус яшәүнең тирән мәгънәсен әбекәй әнә шулай барлык балаларына орлык итеп салган. Әбине бүгенге көндә тәрбияләп торучы кызы Гөлүз апаның күңеле бик тә киң. Кунакларны чакырып кына тора. Әнинең зак яшәүе сире сабырлыктыр дип әйтәм мин. Әни бик безнең әни бик сабыр. Bir вакытта да юк барга кызыкмый да, кешене сөйләмий. Үзе алдына карап, үзенекен генә кешедән көнләшми дә. Сабырлык бик иң главный сабырлык дип әйтәм. Шифалы да, дәвалы да әнкәмнең дұғалары. Саклый мине, яклый мине, әнкәйнең дұғалары. Ташлама, әнкәй, ташлама, мине изге дұғаңнан. Ташласам изге дұғаңнан, мин бәхетле була алмам. Ташлама, әнкәй, ташлама, мине изге дұғаңнан. Ташласам изге дұғаңнан, мин бәхетле була алмам.
Һәр авыл җире үзенең үрнәк гаилә парлары белән матур. 40 елдан артык иңне иңгә куеп тормыш юлын дәвам итүче Шакировларда Югары Симет авылы күркә. 5 балалы әти-әни илгә, көнгә игелекле нәсел дәвамчылары үстерү белән горурланалар. Бу гаиләнең бәхет серләрен Раилә Галәвина белешеп кайтты. Эй, минем матур кызым бар бит, име кызым. Субханалла бит ул, Аллага шөкер. Име матурым. Бала баласы балдан татлы диләр, хак сүзләр дип Миләүшә апа иң нәни оныгы Камиләне сөеп туя алмый. Үзенең итәк тутырып үстергән сабыйлары инде үсеп буй җиткән. Тормышның иң гүзәл чагы шушы икән. Югары Симет авылында гомер итүче Миләүшә һәм Расим Шакировлар авылга, районга, республикага дан гаилә. Үзләренең тыйнак тормышлары, хәләл көчләре белән ирешкән казаныш бу. Расим абый да, Миләүшә апа да үз туган авылларыннан аерылмыйча, туган җирләренә тугры хезмәт итеп яшиләр. Икесе дә күмәк хуҗалыкта эшләп, лаеклы ялга чыгалар. Расим абый ферма мөдире була, Миләүшә апа сыер сауа. Яшьлекләрендә аларны шушы колхоз сукмагы очраштыра, кавыштыра. Гаилә корганнарына быел 43 ел булган. Шул 76 елдан танышканбыздыр дип беләм инде. Шулардан танышып, 80нче елның 5 июленнән инде туйлап бергә тора башладык, яши башладык. Шул бергә яшәү дәврендә шул бер кыз, 4 малай без булды. Барсы да таза сау, Аллага шөкер, сау-сәламәт балалар. Миләүшә апа белән Расим абыйның икесенә бергә 96 ел хезмәт стажы туры килә. Ай-ай, зурсан шулай бит. Менә шул тырыш хезмәтнең нәтиҗәсе бихисап мактау грамоталары, исемле бүләкләр. Расим абый хезмәт ордены, Миләүшә апа ана даны медале ияләре. Лаеклы ялга чыккач та икесе дә тагын 10 ел эшлиләр әле. Менә 45 ел сыер саудым. Аллага шөкер. Шимне бик яраттым. Элекке заманда бик авыр инде эшләр. Бик авыр ия. Бу нәрсә? Кул белән сау. Кул белән сау, гел таналар өйрәтү, эшләр бик авыр ия элекке заманда. Кул хезмәте инде бит. Кул хезмәте ия. Хәзерге шырга да туры килде минем. Хәзер бик рәхәт механизм бөтен фирмада эшләргә бик рәхәт. 50-дән пенсиягә чыктым инде, 5 бала булгач. Шуннан соң 10 ел эшләдем әле мин, 60 яшькә хәтлек фирмада эшләдем, шул сыер саудым. Аллага шөкер, эшемне бик яраттым. Ирем ферма мөдире дип ышыкланып эшләми Миләүшә апа. Икеләтә зур җаваплылык белән сер бирми генә алдына карап үз хезмәтендә була. Үзеңнең кул астыңда хатының эшләгәч, әле аңа ныграк та әйтәсең килә. Кай вакытта кешегә әйтәсенә, аңа әйтәсең. Аны бит кешегә әйтеп булмый, аңа үтемдәрәк була да, башка кешегә инде шул үтемдәрәк килеп чыга. Үзеңнекенә әйтеп була, аны кешегә бит инде әйтеп булмый. Менә шулай итеп гомер иттек инде. Шакировлар гаиләсенең киләчәге булып 5 бала үсә. Олысы кыз һәм бер артлы 4 малай. Бүген алар барсы да әти-әни йортына җыелып, бик бәхетле мизгелләр кичерәләр. Балаларының тәрбияләрендә гаилә башлыгы әниләрен өстен куя. Миләүшә гадел булды инде ул, нәрсә дип әйтим. Менә кешелекле, кешегә бик ярдәмчел булды инде ул. Иптәш менә күрше бергә бер каршы эшләүче сыер саучыларга да бик ярдәмчел булыша торган иде инде ул. Ул яның бөтен ягы да әйбәт, бөтен сыйфатларга да ия дип әйтәм мин аны. Шуңа күрә мин аны шул яратканмындыр инде. Шул яратмыйча гына бит инде балалар булмый, яратчы була инде балалар. Тормыш иптәшемне бик яраттым. Аллага шөкер, бик әйбәт тордык. Шөкер. 5 балабыз бар инде менә. Аллага шөкер, 3 киленебез бар. 1 киявебез бар. Алланың бергәнә шөкер, бөтен киленнәрем бик әйбәт. Бик әйбәт торабыз, шөкер. Мәхәббәтле гаиләдә балалар да ярату, наз тоеп үсә. Әмма төп өстенлек хезмәткә бирелә. Колхоз эшеннән кайтып кермәгән әти белән әнине балалар өйдә алыштыра. Әле үзләре белән дә ияртәләр. Үзебез белән эшләп үстеләр инде балалар. Эшләп үскәч, аннан инде укыганда берсе дә начарлык кылмадылар, әйбәт укыдылар, Аллага шөкер. Аның барсы да укыды.
Bütünüse de şol yukarı bilimli paştı benim şol bir radik kına okumadı. Kalganları bütünüse yukarı bilimli. Borsa da sportqa tartıldılar indalar. Borsa da tügereklerge girip sport bilen şıgıllandırıyor her barçası da. Şu vakitlerin sonuna men kararlı bütün kişi de galuş mene jeyge şillendi bu. Bir de bargan beri yapay. Tüp негізге жиылған қыз уларның бала шағын қолларындағы альбомлары саклый. Аларда кире кайтмас тарих, кабатланмас мизгелләр, онытылмас хатирәләр. Бик көңелле булды. Әйтеп киткәннәрчә инде тулы гаилә булып яшәдек без тулы инде и тулып тора. Анда инде кем кая йоклагандыр. Ул заманда инде идәннәр тулы безнең. Безгә бер ундап кына балалар кайткандыр әлендә теге әбинең углары карта әби бит инде белән бергә яшәдек. Бик күңелле инде. Без теге бер көтү белән чәк битек, бер көтү белән кайткан кебек булай инде. Көтү кайткан рәвешле инде. Бик күңелле булды инде. Но эшләп үстек без кичкенәдән җиләк җыярга, гөмбә җыярга, җиләккә бу вакытта барасы да килми инде. Уйнарга кирәк бит инде. Әни безне җиләккә алып китә, мәҗбүри менәсең инде. Шитерлы кичкенә бетоннар инде ул. Аны тутырсаң кайта аласың инде. И башта җыясы килми инде. Аны аннары җыя башлагач инде теге инде яртысын арткач инде булак икән бу дип инде аннары инде җыеп часың инде шундый хәлләр. Радис бүгенге көндә үз гаиләсе белән әтисенең төп нигезендә үз йортын төзеп яши. Җәмәгате Айгөл белән 3 малай үстерәләр. Бу өйдә алар һәрчак көтелгән кунак. 12 ел биредә әти-әни белән бер түбә астында тормыш итәләр. Олылар ярдәменә бик рәхмәтлеләр. Бик зур рәхмәт шуның өчен аларга. Инде ничә яшьтә булсаң да бары шунда барасы, шуларга сыйнасы, шулардан сорыйсы дип әйтик инде. Дөресен. Әти-әни дип яшәргә кирәк. Алар безнең өчен яшиләр. Менә шипшынлап алар безнең өчен яшәгән рәвеш шуннан күренә инде ул. Дөрестән дә алар менә балаларыбыз шулар өчен дип тырышып яшиләр инде. Аларга тормышта сәйин шул без кирәк, таныклар кирәк инде. Алар шуның өчен генә яшиләрдер дип уйлыйм да инде мин. 3 ир бала үстергән Айгөлгә кызлар сөю бик тансык. Менә хәзер килендәшенең кызы Камилә тормышка ашмаган хыялларын оныттыра. Кайнадан 4 малай үстерүен үзенә өлге итеп куя. Килен кайнана туфрагыннан ярала дип әйтәләр бит инде. Миндә безнең әниебез бик тырыш, бик уңган, бик булган, аш суга дисеңме, бүтән эшкә дисеңме, хуҗалык эшләренә дисеңме, бөтенесен булдыра, бөтенесен тырыша, җитештерә. Мин дә әни кебек булырга тырышам инде, ләкин әле алай булып җитми. Безнең әнинең пешкән камыр ризыклары бик уңа, бик тәмле була, бик яратабыз барыбыз да. Безнең мин шушы нигездә 12 ел 2 улым, ирем белән, әти-әни белән гомер иттек. Аллага шөкер, бик рәхәт тормышларда яшәдек ул вакытларда. Менә әле башка чыкканыбызга ничә генә ел без бу нигезгә үзебезнең өебез кебек яратып, сагынып, шулай итеп киләбез инде. Без генә түгел, балалар да дәвәти дәвани янына киләбез дип ашкынып торалар. Нәрсә дип әйтим? Безнең хәзерге тора торган йортыбыз әти белән әнинең төп нигезләре. Төп нигезгә яңа йорт төзеп, шулай итеп чыктык. Бу нигезне салырга, безнең үзебезнең нигезебезне булдырырга әтинең дә, әнинең дә бик зур көчләре, бик күп хезмәтләре керде. Алар булмаса, без шуның кадәр йортларны җиткезеп чыга алмас идек дип уйлыйм инде мин. Элек тә шулай уйлый идем. Аларга шуның өчен бик зур рәхмәт. Аларга исәнлек, саулык телим инде. Безнең өчен шатланып, безнең балаларыбыз өчен шатланып, аларның безнең оныкларыбызны да күрер көннәргә җитсәләр ярар иде. Ярап маллам. Оныклары Камил әби баба йортына килергә бик ярата. Ул аларның олы кызлары Гөлсириннең кече улы. Иске мишәндә яшиләр. Бүген бабайсы матур истәлекләре белән дә бүлеште әле.
Менә бу көмеш савытлар бик затлы мәҗлес бүләкләре. 2015 елда Миләүшә апа белән Расим абый районның иң үрнәк гаиләсе буларак Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов һәм аның тормыш иптәше Гөлсинә Миннеханова үткәрә торган Татарстан Республикасының иң яхшы гаиләләргә багышланган тантаналы кабул итүдә булалар. Хәзер дә аннан алган матур тәэсирләре белән яшиләр. 2015 елда Саба районынан үрнәк гаиләде безне президент белән очрашуга җибәрделәр. Дөрес, инде ул зур очрашу бит инде, президент белән очрашу. Бик җылы атмосфера, шундый нәрсә дип әйтим, ресторанда утырып шулай утырып анда шундый президент белән катнашып, шундый анда чыгышлар булды инде, кеше бит инде төрле җирләрдән килгәннәр, республика буенча җыелган, инде ул оештырылган эш. Шуңа biz de katlaştık. Ol bit indi gümürge iste kalırlık sıraşı oldu. Rahmet indi deriz. Bizi soylap jibergenler için. Әти яни безнең горурлык ди кызлары Гөлсирин. Үз гаиләсендә дә төп йортыннан алган тәрбияне өлге итеп алып бара. Егетләр арасында үсүе аны көчле дә, кыю да, курыкмаста иткән. Әти белән әни, Аллага шөкер, шушы көнгәчә пар канатлы булып, тигез булып яшиләр. Безнең капкалы безгә, менә килгән кызларына, улларына һәр вакыт ачык булсын иде. Аллага шөкер, киленнәребез бик әйбәт, энеләрем бик әйбәт. Әти белән әйбәт булмасалар, әйбәт булмас иде, шулай бит. Теге алар нинди, балалар шундый була бит инде. Әти белән әнигә алардан күреп, менә әнидән күреп инде мин ирне хөрмәтләү, иргә аерым тәрбия, балаларга аерым тәрбия, менә шундыйрак әйберләрне күреп үстек инде. Туганнарны хөрмәтләү, без бит инде төп нигездә яшәдек, әби белән яшәдек, безгә гел кайттылар. Балалар да кайтайды, оныклар да, туганнары да кайтайды әтинең. Әнинең туганнары инде аның алай бик теге кайтып кунак булып йөреп кенә китсәләр дә, кунаша калалар дип әйтмим инде. Менә шулай итеп яшәдек инде. Менә әти белән әни әле алдагы көннәрдә дә пар канатлы булып, сәламәтлекләре булып, безгә сөенеп, балаларга, оныкларга сөенеп, тагын да матур яшәсеннәр иде. Тырышлыкны әле дә балаларында тәрбиялиләр Шакировлар. Абзар тутырып мал асрау барсында эшле итә. Бу шөгыль аларны хәрәкәтләндерергә бер сәбәп. Тормышны ашлы, сулы, бай итүдә икенче сәбәп. Авылда башкача булмый да. İki sığırımız var indi, iki sığırımız var, soruklarımız var, kozlarımız var. Bor türlü mal var, keceden başka bir нәрсе var bizden. Allah'a şükür. Шакировлар барсы бергә бу йортка җыелса 20дән артып китәләр. Һәм бу нигез гомергә шулай гөрләп торган. Бу гаиләнең кече килене Әзирәгә мондый мөхит бик ошый. Әнисе белән генә үскән Казан кызы авыл тормышына да, ишле гаилә тормышына да бик җиңел кирип киткән. Шушы гаиләмә килгәнемә бик шөкер. Әйтмәс идем, читенлекләр бар дип, бернинди читенлек тә юк. Әни әйтсә дә җиңел калды дип, әни дә ашарга пешерәм, мин дә ашарга пешерәм. Кайсыбыз нитсә дә килендәшләрем дә бик әйбәт, апайлары да, абыйлары да. Менә бергә аларның 5 алар, 5-сендә дә өзелмәгән җепләр менә киләчәктә дә ала бирсә, менә шул җепләрне гел тотып, бергә шулай поддерживать итеп торырга кирәк. Менә гаиләлек бар аларда. Мин үзем генә үскәчтән, минем өчен бу бик зур шундый дәрәҗә димез инде. Бик, шөкер инде, Аллаһның бергәненә шөкер. Алмаз менә шулай кала кызы белән авылда төпләнә. Төп нигезне зурайту, ныгыту уйлары белән яши. Уйлары да, хыяллары да зурдан. Үз мәшгуль булып, теркәлеп, үз эшен ачкан, 6 авылдан сөт җыя. Иртәнге 4-тән әни ясаган шәйләр белән тулы көнгә көч алып, эшемә чыгып китәм ди. Өйдә олылар булу аңа зур ышаныч та, таяныч та. Аларга карап сөенә торган гына бер-берсен аңлап, бер-беребезне аңлап яшибез. Әни безнең сабыр ул, бик сабыр ул безнең әни һәрбер кешегә нәрсә әйтсә дә, нәрсә сорап килсә дә, бөтенесен үзеңә булмасын, кешегә бирә, кешене аңлый торган хатын-кыз әниебез, Аллага шөкер. Шуларга карап без дә туган җанлы, килгән кунакларны, апайларны, абыйларны алар шикелле каршы алабыз. Күңелле яшибез,
бәйрәмнәрдә, һәрбер бәйрәмнәрне бергә күңелле уздырабыз. Әниләр көненә иң ихлас теләкләре белән дә бүлеште Алмаз. Бәйрәм якынлашканда алар аеруча кадерле. Әнигә теләкләр сау сәламәт яшә булсыннар иде. Әзеңә сырхаулап китсәләр дә бик читен, гел бергә булгач, Аллага шөкер, кая гына китсәң дә өйдә кеше кала, кайда гына кайтсаң да тәмле ризыклар белән исләре уже урамга чыгып килә тора, тәмле нәрсәләр белән каршы алалар. Сау сәламәт булып, бергә тынычлыкта яңадан да ишәеп, Алла бирсә, муллыкта яшәргә насыйп булсын иде. Гаиләне бергә җыя торган изге урын ул мул табын. Әти-әни янында барсына да бердәй рәхәт. Кичке ашка кеше уллары Илһам да кайтып җитте. Ул Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә физкультура укыта. Беренче хезмәт елы. Менә шулай туганнарга, җыелырга, очрашырга сәбәпләре туып кына тора. Иң төп сый бәлеш табын түрендә. Бу гаиләдә матур гадәт иң беренче бәлешне әтигә бүлеп бирәләр. Аның тәмен дә иң беренче ирләр авыз итәләр. Ой, әни тәмле булган шундый бәлешең. Әни бәлешенә җитми инде. Шундый тәмле булган. Молодец. Рәхмәт, улым, рәхмәт. Җырларда җырланган әнкәй бәлешенә җитми ул дигән сүзләр һәр гаиләгә якын кадерле. Әниләрнең кулы белән салынган һәр аш тәмле, шәйләр татлы. Бу бәхетләр һәр йорт ишегенә керсен. Өйдә әти-әни көтсен, тәрәзләрдә утлар якты янсын. Менә шундый уйлар белән кайтыр юлга кузгалдык Югары Симет авылыннан. Шакировлар йортыннан яңгыраган шатлыклы авазлар безне юл буе озата барды. 27 ноябрьдә иң матур, иң җылы бәйрәм әниләр көнен билгеләп үтәчәкбез. Бу уңайдан күңелле чаралар да үтә. Бигрәк тә балалар аларда актив катнаша. Сабаның 6 номерлы балачак балалар бакчасы сабыйлары кичә Дулкын радиосында чыгыш ясарга килде. Әниләренә багышлап матур шигырьләр һәм җырлар яздырдылар. Әниләр көне елдагы иң якты матур бәйрәмнәрнең берсе. Бу атнада Саба Дулкыннары телерадиокомпаниясе әлеге бәйрәм рухы белән яшәде. Җыр сөючеләр килеп әниләр өчен иң матур җырларын багышлады. Хатлар, язмаларда кабул иттек. Байлар Сабасындагы балачак балалар бакчасында да әниләр бәйрәменә бик ныклы әзерлек алып барганнар һәм безгә килеп чыгыш ясарга, өйрәнгән шигырьләрен яздырырга булганнар. Бәйрәменә күптәннән әзерләнәбез, матур җырлар, шигырьләр өйрәндек, спектакльләр әзерләдек. Балалар безнең бик яратып өйрәнәләр шигырьләрне. Без әлбәттә инде күбрәк татар телендә шигырьләр өйрәтергә тырышабыз. Авторлар бик төрле. Фәнис Яруллинның шигырьләре бик матур әниләр турында. Зәкия Туфайлова шигырьләре бик күп авторлардан сайлап алабыз. Без әлбәттә инде шигырьләр, җырлар өйрәнеп кенә калмадык, кул эшләреннән дә үзебез әйберләр ясадык. Без барлык әниләребезне дә бәйрәм белән котлыйбыз, исәнлек, саулык телибез. Һәр әти-әнинең балаларын тынычлыкта үстерүен телибез. Бала өчен иң кадерле кеше ул аның әнисе. Әни генә баласы үз куллары белән ясаган һәр кичкенә генә бүләккә дә сөенә. Аның сөйләгән шигырен исә үзенә атап язылган дип кенә кабул итә. Балачак бакчасына йөрүче балалар исә барлык әниләрне бәйрәм белән котлыйлар. Бүген әни бәйрәме. Әбинең дә, бабаның да авызлары җыралган. Әти, абай, шәшәк тотып, тора табын кырында. Ник елмаялар бүген? Белсәң безгә әйтеле, ник әйтмәскә? Бүген әни бәйрәме. Пөхтә итеп инәҗәм, гөлләремә су сибәм, кушакларымны йоклатам. Җыласалар юатам, менә ничек тырышам, әниемә булышам, әнием белән кибеттән ипис сөт алып кайтам. Борчулы булса әнием, тынычлан дип юатам, менә ничек тырышам, әниемә булышам. Әниемнең кызы юк бит, мин әнигә бер генә. Кызы да юк, эше да күп. Әниемнең бер үзенә, әниемнең кызы юк шул. Мин булышам әнигә, аш пешерәм, җыештырам, кер юышам әнигә. Кибеттән сөт алып кайтам, ипигә дә йөгерәм. Әниемнең кызы юкта, малае бар, бер дигән. Иң матурлар, синергән еллар.
İn tәмле сулар, син бергән сулар. Иң йомшак кулар, син сөйгән кулар. Иң якты моңлар, син белгән моңлар. Иң кайнар эзләр, син баскан эзләр. Иң моңлы күзләр, син баккан күзләр. 17-18 ноябрь көннәрендә республика муниципаль хезмәткәрләренең мини-футбол буенча спартакиадасы булып үтте. Муниципаль хезмәткәрләрнең мини-футбол уеннары Килдебе һәм Шәмәрдән мәктәпләре спортзалларында үтте. 2 көн дәвам иткән бәйгедә 13 район командасы катнашты. Муниципаль хезмәткәрләрнең республика спартакиадалары 2012 елдан бирле оештырыла. Районыбыз бу ярышларда елда һәр спорт төрендә үз командаларын куя һәм призлы урыннардан төшми. Бу елда муниципаллар чаңгы, хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында волейбол, өстәл теннисы, җиңел атлетика, йөзү, шахмат, мини-футбол бәйгеләрендә көч сынаша. Әле тагын бер яңа спорт төре дә өстәлгән. Спортчы хезмәткәрләр бильярд уенында да сынау тотачак. Мини-футболда исә икенче көнне Сабалылар Мамадыш белән финал уеннарында очрашты. Төп уен 0-0 булып җиңүчене пенальтида ачыкладылар. Нәтиҗәдә җиңү шатлыгы Мамадыш районыннан килгән уенчыларга насыйп булды. Алар Сабалылар капкасына 3 туп кертеп, уенга нокта куйдылар. Саба уенчылары көндәшләренә 2 туп кертеп, исәп 3-2 булды. 3-4 урыннарга Балык Бистәсе командасы белән Биектау футболчылары уйнады. Очрашу 2-0 исәбе белән соңгылары файдасына тәмамланды. Шулай итеп, беренчелекне 2нче ел рәттән мини-футболда Мамадыш районы муниципаль хезмәткәрләре алды. Уенны үткәрү хуҗалары Саба командасы шулай ук 2нче ел рәттән 2нче урынга урнашты, 3нче позицияны Биектаулар яулады. Республика спартакиадасында гомум команда зачетында райондашларыбыз елда диярлек җиңүчеләр рәтендә бара. 2021 ел сезонында 2нче урынны алуга ирешкән иделәр. Быел да җиңүләр телибез. Бу якшәмбедә Илаһи бәйрәм әниләр көнен билгелибез. Әни, әлеге кыска гына сүз үзендә күпме наз, йөрәк җылысы һәм яратуны саклый. Аны әйткән саен күңел йомшара, ишеткән саен дөнья ямьләнә. Ана назы җирдә ул мәңгелек, мәңгелек җыр бишек җырыгыз. Без узасы юлда маяк булып, гомер буе балкып торыгыз. Яраткан кадерле әниләребез. Сезгә озын гомер, бәхет, сәламәтлек телибез. Һәр көн сезнең күңелегезгә шатлык, тәнегезгә сихәтлек, өегезгә иминлек алып килсен. Тормышларыгыз матур, йөзләрегез көләч булсын. Бәйрәм белән сезне. Одна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Алдагы көннәр бары яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Хәзер файдалы мәгълүмат, реклама чыгарылышы, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында кабат очрашырбыз. Шулай ук сезне шигъри мизгелләр сәхифәсен һәм әниләр көненә багышланган Җырлыйм әнием турында концертын да карарга чакырабыз. Безнең белән калыгыз.